Намус агрофирмасы дистейлға якын шикәр шөгендерү үстерү белән шөгыльләнә. Һәр ел сайын алар олы мәйданнарда татлы тамыр азыгы үстерәләр. Безнең районда Намус агрофирмасында шикәр шөгендере 1873 гектар мәйданда үстерелде. Бүгенге көндә инде уборка эшләре дәвам итә. 580 гектар мәйданда шөгендер җыеп алынды. Гектар биреме уртача 330 центнер тәшкил итә инде. Шуңа инде без быел алданрак та керештек. Башка елларда без 15 сентябрьләрдә гына керешә идек. Басуда 3 комбайн эшли. Өемнәргә җыелган тамыр азыгы шикәр заводына озатыла. Шөгендер алу өчен һава торышының бер төрле булуы хуплана. Шуңа күрә дә кояшлы кыр көннәрнең һәр минутын югалтмыйча кадерен белеп, эшне тизрәк төгәлләү өчен тырышып эшлиләр намуслылар. Шулай ук районыбыз механизаторлары көзге чәчүне дә уңышлы төгәлләп киләләр. Безнең район буенча быел 19 000 гектарда планлаштырылган иде. Безнең узган ел 13 000 гектар булса, быел 6 000 гектарга план артты. Бүгенге көндә инде 15 000 гектарда бу эшләр башкарылган. Безнең инде план куелган 10 сентябрьгә чәчеп бетерергә. Соңгы елларда күзәтелүче корылык аграрийларга мул уңыш алуда кыенлыклар тудырды. Күзен чәчеп калдырылган чәчүлекләр корылыкка бирешми, аны җиңел кичерә диләр белгечләр. Быел салынган нигез нәтиҗәле булып, аграрийларыбыз киләсе елга да яхшы уңыш үстерерләр дигән теләктә калабыз. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.